الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعات من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب مطهرة للأثم. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اتقوا الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Allah Rabbimiz Baqara surasida bizlarga Ramazon oyida Qur'oni Karim indirilgani turida ma'lumot keltirdi. Shahru Ramazonallazi. Ramazon oyi u shunday oydir, qaysisida deb ayta Qur'oni Karim indi. Ni uchun? To'g'ri yo'lni, haqliqni to'g'ri yo'lni ko'rsatar uchun kishilar uchun ham yolg'onni haqliqdan ayırır uchun dedi. Biz bu dunyoda yashay jamoat amallar qila qo'y bir amallarimiz ila qalblarimiz qorala. Qalb qoralada biz endi yolg'onni haqliqdan ayıra olmay boshlaymiz. Qaysisi durust, qaysisi yolg'on. Ham shuning hisobına biz endi qo'y bir vaqtni o'zimizda bilmisha yolg'on yo'lga bosib bu durust deb amal qila boshlaymiz. Ammo merki, ya'ni haqiqat kiri Qur'oni Karimga qaytib qarasak, onda nechik ekanin, adillik nechik ekanin, haqliq nechik ekanin Qur'oni Karimda Alloh Rabbimiz bizlarga indirdi. Ham ul indi bizning Ramazon oyida. Ramazon oyida. Agar degan biz Qur'oni Karimni ochib qaraymiz ekan jamoat ko'pchiligimiz balki endi biz arabcha o'qiy bilabizdir, balki qo'y birlarimiz bilmaybizdir-da, tafsirlarin, aning tarjimalarini qaraganda degan qo'y bir kishilar anglamasqa mumkinlar ma'nosin. Ma'nolarini anglab tushunib yetmasga mumkin biz. Lekin agarda biz onun ma'nosini anglamaymiz ekan hali ol Qur'oni Karim og'ir kitob degan so'z tugul. Bizga ona azirlanirga kerak, ya'ni bizga onu anglar uchun ilm kerak. Ilmning albatta degan endi qo'yadir borib o'qirga kerak. Internet filtrlardan gana qarov tugul, endi negizini anglarga kerak. Chunki har bir aytilgan so'zning onun sababi bo'ldi. Asbabun nuzul, ya'ni sababi bo'ldi. Nasa uchun endi bu oyat taktimalg'ana tugul. Bulayğana kelgan oyat tugul, nedir sabab bo'ldi? Shu voqeadan so'ng Qur'oni Karimda bo'lgan oyat inga nindidir voqeani, nindidir bo'lsa so'rovni hal etar uchun. Ham biz qalbimiz ila deb aytdik, endi amal qilamiz jamoat. Bizning aslida Alloh Rabbimiz aytadi, men sizning ishingizda nasa borini bilam dey. Qo'y birlarimiz tishdan endi biz yoltirab turgan mumkinmiz. Ichki holat buzuq bo'lirgan mumkin. Mana shu ichki holatni chistartirish uchun Qur'oni Karim kerak. O'qirga kerak. Bir malni avvalgi vaqtlarda madrasada şagirdlar shulay Hazrat endi o'qirga qo'shqach, Hazrat biz Qur'onni o'qiymiz, ammo ma'nosini tushunmaymiz. Ma'nosini tushunmaymiz, anglay olmaymiz. O'zgarishlar ko'rinmay, bir narsada sezilmagan kebek. Shu vaqtda Hazrat endi endi gazlar yo'q, o'tin yog'i yo'q, ko'mir tashiy turgan savutlarni berib, magiz deb ayta, shu savutlar bilan chishmadan suv tashig'iz deb madrasaga. Şagirdlar chiqib ketadilar, ko'mir tashiy turgan savut bilan unda teshik tushiq, tege shilak tugul. Baralar chishmaga suv tutiralar, ko'pmidir ora barg'ach suv og'ib bita. Baralar, olalar, ko'pmidir barg'ach suv og'ib bita. Baralar og'ib bita. Endi olib turg'ach keladilar, Hazrat yonida ko'tarilar, keladilar, Hazrat deb aytadi, "Mana biz buni ma'nosini ko'rmaymiz, buni toshib bo'lmaydi." Siz deb aytadi, savutlaringizga qarag'iz hali dey. Savutlaringizga qarag'iz hali. Savutlari ko'mirdan chistargan, qoraliqdan chistargan. Şunun kebek biz degan qo'y bir vaqtni jamoat ma'nosini ko'rmaymiz aybirlarni.
Без адәм балалары буларак без ашыгабыз, безгә тиз кирәк. Тиз кирәк һәм шушы вакытта тизлек аркасында без кеше хакына да керәбез. Кеше хакына керәбез, безгә тиз кирәк, тиз. Әмма дәгән таләп ул тизлек белән дип әйтәбез инде кеше хакына кергән соң тагын да карала бирәйме, Алла сакласын. Аны чистартыр өчен безгә Кур'ан-ы Кәрим бирелде. Алыйк, укыйк, йөзләребез нурлансын. Чөнки асылда Кур'ан-ы Кәрим ул Аллаһ Тәгаләнең безләргә булган рәхмәте, менә бүләге. Алыгыз, карагыз, өйрәнегез, менә аңлагыз кайсысы хаклы, кайсысы ялган икәнен. Без бит инде гаделлек дигәндә күп очракта нәрсә дибез? Үзебезгә җайлы булганын гадел дибез без. Гаделлек это справедливость, это когда нам комфортно. Алай түгел җәмәгать. Гаделлек кайбер вакытны безгә дә авырлык китерә. Безгә дә авыр булырга мөмкин. Ну гадел булырга мөмкин. Шуның кебек, менә химмәт дигән мәсьәлә дә бар. Кур'ан-ы Кәримне яраткан кешегә дә Аллаһ Тәгалә химмәт дигән бүләк биргән. Химмәт дигәнне аңлатып әйтәм. Әүвәлге вакытларда шулай ук инде менә әйтик инде мәдрәсәләрдә Кур'ан-ы Кәримне өйрәнергә дип яшьләр, балалар алар шират торганнар. Мин өйрәнәм, мин Кур'ан хафиз булам дип алар өйрәнергә тырышканнар. Менә шундый вакытларда бер ирнең инде баласы булган, акылга зәгыйф булган. Һәм ул аңлаган инде моның әтисе штабу баланы мәдрәсәгә бирүдән нәрсәдер ясап булмас. Әмма дәгән көннәрдән бер көнне шушы акылга зәгыйф бала әтисенә әйтә. Әти ди, минем дә башкалар кебек мәдрәсәгә барып Кур'ан хафиз буласым килә ди. Хәзер әти кеше нишли инде монда, нәрсә уйларга кирәк? Әти дәгән инде хикмәтле кеше була, ярар улым. Барып карыйк, бәлки булыр. Бу баланы алып барып бирә бер хәзрәткә, хәзрәткә тапшыра, бу җегет әйтә, минем ниятем шундый, минем Кур'ан хафиз буласым килә. Хәзрәт бер көн укыта. Булмасын аңлый. Хәзрәт тә хикмәт иясе әйтә, минем сиңа көчем җитми, синдә дип әйтә, потенциал күбрәк, минем көчем җитми. Бу баланы гаепләми, син тиле, син шалыш, син пешмәгән дип тегә. Синнән булмый ул дип. Безнең гадәттә шулай бит инде. Син үзеңне күзгә карадыңмы соң дип. Син үзеңне беләсеңме соң хәзер кем икән? Юк, миннән булмый ди, минем көчем җитми сиңа ди. Шулай иттереп алып баралар икенче хәзрәткә, әтисе алып бара. Икенчесенә бирә. Монда да ничәдер көн укый. Монда да булмый. Сыда әйтә, миннән булмый ди. Өченчесенә алып бара, дүртенчесенә алып бара, бишенчесенә алып бара, бала да армый. Минем ди теләгем бар ди. Буласым килә ди. Шулай иттереп җиденчесенә барып җитәләр. Җиденче хәзрәт әйтә, ярар балам ди, син дип әйтә, хәзер бүген йокла, иртә белән иртәнге намаздан соң без синең белән дәрескә керешербез ди. Иртәнге намаздан соң торалар, намазны укыйлар, дәрескә керешәләр дип әйтик инде. Һәм хәзрәт әйтә, шушы аятны укый ди. Бу бала укып бирә. Шул биттәге шул юлны укы ди. Бу бала укып бирә. Һәм шакката, мин буларны белмидерим ди. Хәзрәт әйтә, Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримгә карата синдә мәхәббәт булганга күрә дип әйтә, моны химмәт илә сиңа бүләк итте ди. Яратуга күрә, калып белән яратканга күрә. Монда акча да юк җәмәгать. Монда бу иң зур бүләкләрнең берсе. Кур'ан-ы Кәримне Аллаһ сүзен хаклыкны ярату. Дөнья байлыгы түгел. Менә шушының өчен дип әйтә, бу балага химмәт аша дип әйтә, безнең шушы бүләк тапшырылды. Булар безгә дәгән бирелгән җәмәгать, ләкин безнең яратуыбыз ничә минут инде. Хәзер бәлки без җомгадан соң все, кайтам, укыйм дибез инде, бу багаздан соң барам, укыйм. Беренче битне ачабыз да. Икән бит әле монда теге. Моны бәлки яратып та бетереп булмый икән, булай тиз генә теге. Ярату ул җәмәгать теге рәхәттән генә түгел, безгә кайбер вакытны яраткан вакытыбызда авырлык аша дигән шуны уку, ягъни нагрузка бирү киресенчә. Аллаһ Тәгаләне без әйтәбез, яратабыз димез җәмәгать. Әмма Аллаһ Тәгаләнең сүзен без ишетергә яратабызмы? Менә
игътибар итегез әле, бүген җомга көн. Күбегезнең телефоннарына иртәнге сәхәрдән соң картинка килеп төшә. Җомга мөбарәк булсын дип. Штык, штык, штык. И кайберләрегез бөтен кешегә җибәрә. Кайбер кеше шушыны карагач әйтә инде, нәрсә ди? Ой, достали инде булар ди. Карагызлар, җәмәгать, Алла Тәгаләнең бирелгән бүләге җомга көнне бөтен кеше шатлык белән бүлешкәндә, без әйтәбез, бу картинкага карыйбыз да достали инде дибез. Ой, дөрес түгел. Без әгәр дә кемнедер яратабыз икән, менә яшь егет, яшь кызга гашыйк булгач, аның турында мәгълүмат килсә, аннан SMS килсә, теге коры гына сәлам килсә дәген нишлибез? Сөйнәбез бит. Без әйтәбез, Аллаһны яратабыз дибез. Кайберләребез шушы килгән картинкага ачуы килә. Яратырга кирәк җәмәгать картинкаларын да. Придется инде. Бу бит сөенеш, бу бит бәйрәм көн бүген, җомга көн, Рамазан айы бара. Шуңа даган мин әйтмим, җибәрегез дип инде теге. Бүлешергә кирәк әлбәттә шатлык белән. Әмма дәгән сезгә килде икән, бер үк килгән мәгълүматкә карата. Бу бит хакыйкать. Без яратабыз дибез. Әмма кешеләрдән килгән ниндидер сөенечле хәбәр, SMS-кадан 900 дигән номердан SMS хәбәр килсә, хоть гел берәр тәңкә генә 900-тан берәр тәңкә килеп торса дагын, сөенечле хәбәр бит. Әмдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бәйрәм икәне күренеп тора. Шуңа дагын менә беренче 10 көнлеге дип әйтәбез без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт 10 көнлеге Рамазан аеның. Әле бу рәхмәт 10 көнлеге бетмәде, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешеп калыйк. Мин әйтмим көне төне утырыгыз дип. Алыйк 15 минут көнгә. Кемдер әле укымаган мәсәлән, белмиләр. Тәфсирем анда башка мәсьәләсеме? Без мәдрәсәдә укыганда бер вакыйга сөйләгәннәр иде. Бер кеше вафатыннан соң дип әйтә, йөзе бик каты нурланып, нурлы йөз белән дип әйтә, аның җиназасын укыдылар, шуның хәле нурлы йөз белән китте ди. Моның хикмәте нидә дип сорагач, бу бабай кеше инде безгә аның вакыйгасын сөйләп киттеләр, шулай риваятен дип әйтик инде. Бу бабай күзе сукрайганнан соң дагын, күзе күргәндә дә Куръан-ы Кәрим укый торган булган, әмма дәген Рамазан айы җитүгә, күзе күрмәсә дә, һәр даим Рамазан айы җитүгә дип әйтә, һәр елны Куръан-ы Кәримне ачып, бу Куръан айы дип, күзе күрмәсә дә бармагы белән җөртә торган булган аятлар. Бармагы белән булса да йөртеп чыга торган булган. Рамазан ул Куръан айы. Ул Куръан-ы Кәрим иңгән ай. Ничек булдыра алабыз җәмәгать, шулай итеп хөрмәт күрсәтергә кирәк. Һәм инде форсаттан файдаланып дип әйтик, әйтеп китәм җәмәгать, Аллаһның сүзе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре һәм башка әйтик инде яхшы мәгълүматлар, аермасы юк, бәлки гади китаплар даган әдәп белән тотарга кирәк җәмәгать. Кендектән түбән төшермәгез. Бу Аллаһның сүзе. Кайбер вакытны килеп керәсең, карыйсың, монда куйган, тегендә куйган, бу аңа лаек түгел. Аллаһның сүзе биеклеккә лаек. Кендектән түбән төшермәгез, хөрмәт күрсәтегез. Чөнки хөрмәт Аллаһның рәхмәте илә дәрәҗәне күтәрә. Имам Азам Абу Ханифаның дәрәҗәсен бөтенебез белә. Нәрсә өчен андый дәрәҗә бирелде дигәч, Имам Азам Абу Ханифа турында әйтәләр, ул хәтта дип әйтә, үзенең укытучысының өенә таба йоклаганда аягын да сузмаган. Йоклаганда үзенең укытучысының йортына таба аягын да сузмаган. Чөнки анда минем укытучым йоклый дип. Нинди дәрәҗәдә? Моны детальны уйлап бетерергә кирәк бөтенесе. Шул ук Имам Азам Абу Ханифа 40 ел буе ястү намазына алынган тәһарәте белән иртәнге намазны укый торган булган. 40 ел буе. Нәрсә өчен? Чөнки бер вакытны урамда барганда ишеткән ике хатын-кыз сөйләшеп тора ди. Абу Ханифа узган вакытта бу бит Имам Азам ди. Әйе, беләсеңме дип әйтә, ул дип әйтә, төнне йокламый икән, ястүгә алган тәһарәте белән иртәнге намазны укыган, ул вакытта ул йоклый торган була әле. Һәм бу хатынның әйткән сүзен ялганга чыгармас өчен, үзе турында түгел, бу хатынның сүзе ялган булмасын өчен, Имам Азам Абу Ханифа калган 40 елын ястү намазын алган тәһарәте белән иртәнге намазга хәтләп тора. Бу хатынның сүзе ялган булмасын өчен. Беләп карагыз әле җәмәгать.
Nihayetle derecede. Detal. Biz bugünkü günde emiğe nerse son. Emiğe nerse. Allah'ın rahmeti jite bizge cemaat. Allah'ın rahmeti jite. Nese deyip eytiler? Eğer degen Allah Teala bir tapkır sizin ömrünüz boyuna bir tapkır gına, хоть один раз посмотрит взглядом милости, өзінің рахмет көзі білен қараса дей, sizge жетті дей. Шушы bir рахмет көзіне, шушы bir қарашқа biz мұқтаж затlar тырышабыз бүгінгі күнде, оразаны тұтабыз, намазыбызны қылабыз, таравихларға келебіз. Құр'ан-ы Кәрим оқырашы шушы рахмет үшін, bir рахмет қарашы үшін. Лекен аның қойда яшарлыгын біз білмейміз жамағат. Сақ болайық қалыпларыбызны қаралтудан жамағат. Нәпсібіз бізге инде әмір бирә. Бұлай эшләргә, тегеләй эшләргә үзең турында кайгыртты. Ләкин асыл кайгырту шушы Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешүдәдер. Аллаһ Раббыбыз безләрнең үзләребезгә һәм кыямәткәчә кадәр булган буыннарыбызга, нәселләребезгә, хатыннарыбыз, ирләребезгә шушы рәхмәт карашына ирешергә насыйп итсен иншаллах. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العليم كما قال الله فاستمعوا له واستمعوا لعلكم ترحمون.